Ehking şeflere, tatar yaşları, alga barabız, birge biz buldurabız. Ehking şeflere, tatar yaşları, alga barabız, birge biz buldurabız. Uyandınızmı? Dostlar, selametligimizni qayg'irtib, naq mana shu vaqtda to'xtalish yasak. Bizning ortan qavatlar. Ordыңмы? Ordim Aysira. Менә шулай һәр көн күнегүләрдән башласак һәм атнага бер тапкыр тукталыш ясасак, безнең атнабыз бик тә продуктив һәм күңелле узачак. Сәлам егет кызлар, атнага нәтиҗәләр ясап, тукталыш ясап, яшьләр тукталышын башлыйк. Красноярск шәһәрендә узган 29-нчы кышкы универсиаданың абсолют җиңүчеләре без дигәне Россия җыелма командасы. 58 илне артта калдырып, безнекеләр 41 алтын, 39 көмеш һәм 32 бронза медаль яуладылар. Атна элек Красноярскта узган универсиада тарихта калды һәм хәзер шушы универсиаданың иң кызыклы мизгелләрен искә төшерик. Красноярск шәһәрендә үткән универсиада инде ахырына якынлашты. Безнең Татарстан спортчылары да уңышсыз кайтмадылар. Универсиададан без бронза алып кайттык. Безнең ярыш 2 көн буе дәвам итте һәм беренче көннән соң без икенче урында идек. Без действующий дөнья чемпионнарын финский Marigold командасын җиңгәнек, ләкин икенче көнне без бераз хаталар ясадык һәм 3нче урынга калдык инде. Безнең әле алда дөнья чемпионаты булачак. Универсиадага хәтлек шулай ук ярышлар булды. Ләкин безнең командада 20 кеше, 18 генә барды универсиадага, чөнки 2 кыз безнең яшь буенча үтмиләр иде, берсе олорак, икенчесе әле мәктәпне бетермәгән. Шуңа күрә безнең бераз командада перетасовка дип әйтим инде булды. Основной составка яңа кешеләр басырга тиеш булды универсиадага. Универсиада бик истә кала торган шара булды безнең өчен. Бик җылы иттереп тамашачылар каршы алдылар. Безнең өчен бик шат инде, бик шат идек без. Шулай безнең бик күп болельщиклар иде. Казаннан килгән әти-әниләр, дуслар, алар бик каты безгә көч биреп тордылар трибунадан. Аны даже комментаторлар заметили. Чөнки аннарсын инде ярышлардан соң без видеоларны караганда, Матч ТВдан комментаторны тыңлаган идем. Ул әйтә безгә: Татарстаннан шундый күп болельщиклар, анда 30-га якын кеше килде, именно безнең әти-әниләр. Безнең бик зур банда иде. Универвидениеда эксперт буларак катнаштым һәм универсиаданың кунагы булдым. Шулай дип әйтеп була. Әлбәттә инде андагы студентлар миннән башка килгән экспертларны белгәннәр, чөнки анда катнашкан экспертлар, алар Россия студентлар язында жюридә утыралар, чөнки алар танылган кешеләр. Мәсәлән, Сергей Харин, ул продюсер, Балаган Limited дигән бер коллективның, Антон Карука, ул Йолдызлар фабрикасының продюсеры буларак һәм анда укытучы булып, ул менә телевидениедә танылган кеше. Һәм мин килдем Татарстаннан. Шуңа күрә студентлар аларны белеп, мине беренче тапкыр күреп, ул беренче вакытта алар ничектер миңа карап, мине күземнән белеп.
курсантлар белән эшләдек. Аларның номерларын үзгәртеп, әзрәк теге җырларга өйрәтеп, тагын нәрсәдер номерларны өстәп, кайбер әйберләрне чистартып, менә шул номерларын зур финалга әзерләдек. Чөнки зур финалда алар зур сәхнәдә жюри Казан 2022 елгы Европа яшьләр башкаласы исемен алырга дәгъва кылучы шәһәрләрнең берсе. Татарстан башкаласыннан тыш әлеге чарага Хорватия, Румыния, Польша шәһәрләре дә дәгъва кыла. Ә җиңүче исемен без ноябрьдә белербез. Ә ул арада Казаныбыз дөньяны шаулатырлык чарага әзерләнә. Яшьләр әлеге чарага ничек әзерләнә? Бу турыда алдагы репортажда. I've been throwing stones. Сварочные разоли — это тоже трудности. Ну и сама профессия, она требует большого усердия.
Татарстан яшьләре үзләрен кайларда гына күрсәтмиләр. Хәтерләсәгез, узган елны без сезгә Дәүләт Советы каршында эшләп килүче яшьләр палатасы турында сөйләгән идек. Агымдагы атнада бу яшьләр үзләренең эшчәнлегенә нәтиҗәләр ясады. Нәрсәләр эшләнгән, нәрсәләр күз уңыннан ычкынган. Бу турда алдагы репортажда. Яшьләр иҗтимагый палатасы социаль лифт булдыру ягыннан бик кирәкле оешма. Палата вәкилләре авыл, районда яшәүче яшьтәшләренә яңа проектларда катнашу мөмкинлекләре турында сөйли. Аларга һәр даим ярдәм итә. Очрашуда Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин да катнашты. Ул бигрәк дә авыл мәдәният йортларына зурак игътибар күрсәтергә кирәклекне ассызыклады. Мәдәният йортлары бар. Тик яшьләр анда җыелмый. Түгәрәкләр, дискотекалар оештырыгыз диде ул үз чыгышында. Яшьләр иҗтимагый палатасы узган елда 1 республика һәм 3 федераль дәрәҗәдәге закон проекты тәкъдим иткән. Бу утырышта яшьләр яңа закон проектын тәкъдим итмәделәр. Булган законнарга үзгәрешләр кертүне карадылар. Мәсәлән, Татарстан Республикасының экология кодексының 69-нчы маддәсенә һәм федераль законның 93-нче маддәсенә үзгәрешләр кертү мәсьәләсен күтәрделәр. Дәүләт Советы каршындагы яшьләр иҗтимагый палатасы һәр ел яңа әгъзалар сайлый. Син дә үзеңне бу юнәлештә күрсәң, аста күрсәтелгән сайтка рәхим ит. Матурлык бәйгесе җиңүчесе, якты киләчәкле җырчы һәм инженер. Бүгенге кунагым күп кырлы Әдилә Фәтхуллина. Күзләреңнең карашлары йөрәгемне кадалды. Хәзер миңа син кирәксең төзәтергә яраны. Юк ахры мин ялгышамын, яра түгел мәхәббәт. Алда булган тормыш юлын үтиги кәүбергәлә. Әдилә, якыннанрак таныштырып китәр үзең белән. Мин Казан кызы, Казанда тудым, Казанда яшим. Кичкенәдән җырларга яратам. Мин профессиональ яктан вокал белән шөгыльләнмәсәм дә, мин гомерем буе вокал белән шөгыльләнәм, җырлыйм, җырларга яратам. Казан дәүләт энергия университетына кереп, читтән укып, Казан вертолет заводына урнаштым, эшләргә кердем. Менә инде матур гына 4 ел ярым эшләп торабыз. Заводта мин закупкалар белән эшлим. Закупка программных обеспечений дип атала инде. Эш ошый миңа иң мөһиме предприятиедә эшләү ошый. Анда бер зур гаилә кебек. Завод буенча барасың, эш буенча инде. Бөтен кеше сине белә. Сәлам, хәлләр ничек дип сораша. Шул яктан карасаң, миңа бик тә ошый. Син матурлык бәйгеләрендә дә җиңү яулагансың. Ә менә модель булып китү теләге булмадымы? Мин ярты елдан артык Мисс Татарстан агентствосына йөрдем, модельный агентствога инде. Ләкин йөреп бетермәдем. Мине җир үзенә күбрәк тарта. Шуңа күрә модель ягына күңел тартмады дип әйтергә була. Син квартетта, ансамбльләрдә җырлаганыңны беләм. Ә инде үзең генә кайчан җырлый башладың? Зур сәхнәгә кайчан чыктың? Күптән түгел, 1 ел тирәсе үзем зур сәхнәгә чыгарга булдым. Квартетка килгәндә безнең предприятие, безнең үз мәдәният йортыбыз бар. Без шунда репетицияләр ясыйбыз. Клипны төшерергә күпме вакыт сарыф ителде? Клип төшерү бик кызык нәрсә. Дөресен әйткәндә, мин аның нечкәлекләрен инде күптәннән белгән идем, чөнки бу минем беренче клипым түгел. Сольный клипым беренче, ләкин башка җырчыларның клипларында төшкәнем дә бар иде. Үз клипым инде 5нче клип дисәң дә була. Ә моңа кадәр беренче клипта төшкән Илназ Гариповның җырына төшерелгән клип иде. Аннан Илдар Гаделшин, Ранил Гарипов, Динар Шайдуллинаның клипларында төшкән бар. Киләчәккә нинди иҗади планнар белән яшисең? Төбешемне мин әлегә ташлап китә алмыйм. Иҗади планнар бик күп инде. Карасаң, яңа җырлар яздырыла, Аллага шөкер. Әле күптән түгел Ришат Фазил Әхмәтов белән җыр яздырдык, дуэт яздырдык.
гафу ит дигән җыр. Бик матур җыр. Безгә үзебезгә дә бик ошый. Алла кушып, яңа клиплар да яздырырбыз, төшерербез. Гел сиңа төбәлгән минем күз карашларым, бу минем гомерлек шатлыгым, сагышларым. Туңдырма, яндырма мәхәббәт учагында, һәр вакытта булырмын яннарыңда. Гел сиңа төбәлгән минем күз карашларым, бу минем гомерлек шатлыгым, сагышларым. Туңдырма, яндырма мәхәббәт учагында, һәр вакытта булырмын яннарыңда. Туңдырма, яндырма мәхәббәт учагында, һәр вакытта булырмын яннарыңда. Достым, юкка гына без әлеге телевизор янына басмадык, чөнки бүгенге Алгарыш сәхифәсенең кунагы Шаян ТВ каналында баручы Рози һәм аның дуслары Дуды һәм Дады кебек мультфильмнарны тавышландыручы Арча егете Тахир Исмәгыйлев. Сәлам, Тахир. Сәлам, Айзилә. Тахир, әйдәле, иң элек безнең тамашачыларыбызны үзең белән таныштырып кит. Мин үзем Арча районында, Арча шәһәрендә тудым. Арчаның 1-нче номерлы мәктәбен тәмамладым. 17 елда Казан дәүләт федераль университетының юридик факультетын тәмамладым. Һәм шул ук 17 елда шушы университетка кирдем, магистратурага, юридик факультетына. Һәм инде Мәскәүгә, ГИТИСка, продюсерлык факультетына укырга кирдем. Димәк, син ике юнәлешне, капма-каршы юнәлешләр бит инде бер караганда. Юридик юнәлеш, шул ук вакытта иҗат. Бу бер-берсенә ничектер комачауламыймы? Икесе ике төрле сфера булса да, аларның бер урта яклары бар. Әйтеп китә аласыңмы, нинди уртак икәнен? Ну, мәсәлән, ГИТИСта продюсерлык факультетында инде продюсер булып чыгасың. Продюсер ул юридик яктан бик белемле кеше булырга тиеш. Шуңа күрә менә юридик факультетында алган белемнәр алар бик кирәк була дип уйлыйм шушы өлкәдә. Шуңа күрә икесе дә ике профессиядә чагылышалар, ике профессиядә бик кирәк, ике профессиядә бер-берсенә ярдәм итеп торалар. Рози башта мультикны әлбәттә тәрҗемәчеләр тәрҗемә итәләр. Сценарий язалар безгә. Шул сценарийны без укыйбыз, идән ятлап түгел инде, менә бер кат укып чыгабыз. Киләбез, идә кай вакыт прям мультикны компьютердан куеп, чагыштырып сценарий белән шулай укып чыгабыз. Аннары инде килгәч, кебез наушник, микрофон алдына утырабыз да, алдыбызда телевизор, шул мультикны күрсәтеп баралар. Һәм без сценарий буенча укып, тәрҗемә итеп барабыз инде. Менә бер мультикны тавышландырып бетергәч, тәмамлаганда инде ахыргы сериядә аның бөтен геройлары берсе белән саубулашалар иде инде. Җилашып, кучакланышып, шул вакытта, шул мизгелдә шуны хәтлек инде Үзеңдә аларга кушылып җырлыйсы килде. Но ләкин менә бу мультик бетте. Менә хәзер бу мультикны тәрҗемә итәсез дип икенче мультик бирделәр дә хәзер икенче мультик өстендә эшлибез. Бер кичне кечкенә эзләнүчеләр әкият укырга утырдылар. Шуннан соң төньяк илдән килгән албасты әйтте. Мин сине катырам! Албасты кем соң ул? Ул теге бер күзле, авызыннан чыгып торучы үткен касык тешле һәм су аягында озын тырнаклы алып. Охо, озын тырнаклы? Әйе, һәм ул бик зур, һәм яшендә 7. Топ, һәм ул синең алдыңа басып тора. Куркынычмы? Тагын минем шундый бер хобби, кечкенә бизнес шикелле әйберем дә бар. Ул минем Арчада балалар үзәге бар, эрудит дип аталган. Анда без кечкенә балаларны 2 яшьтән алып балаларны өйрәтәбез, развивашки дип атыйбыз без аларны. Безнең мәктәпкә әзерлек курслары бар. Менә хәзер январьдан без башлыйбыз бердәм дәүләт имтиханын бирә торган курсларны. Шунда без балаларны математика, русский язык, литература, төрле фәннәрдән өйрәтеп, инде менә шул имтиханнарны бирергә әзерлибез. Димәк, шунда минем центрым бар. Дуслар, сер итеп кенә әйтим, инде Тахирәгә, Тахирга 23 яшь һәм шушы яшендә ул инде нинди зур эшләр башкарган, нинди зур дәрәҗәләргә менгән. Димәк, барысы да үзебездән тора бит, әйеме, Тахир? Әлбәттә, нәкъ шулай. Шушы вакытыңны дөрес бүлә белүнең бер сирен безнең тамашачыларыбызга чишмәссең икән? Ой. Нәрсә дип әйтим?
Казанда берничә ел элек курслар үткәрдем, ул тайм-менеджмент курслары дип атала. Үземә бик кирәк дип сорадым шушы курсларны. Дөрестән дә аның яхшы яклары бар. Үзем вакытымны дөрес итеп кулланырга өйрәндем. Һәм Казанда шундый курслар булса, тайм-менеджмент курслары сезгә барга тәкъдим итәм. Ул дөрестән дә кирәкле яхшы әйбер. Тахир, без сиңа әлбәттә шушы алгарыш юлында зурдан-зур уңышлар теләп калабыз, ә безнең тапшыруыбыз дәвам итә.